бәхет чыккан юлга. Димәк, шулай кирәк. Кемдер шын күңелдән теләгәндер теләк. Кыйблаларга карап көн-төн ялваргандыр. Өен бикләп, бәхет юлга кузгалгандыр. Кайда аның өе? Бармы икән иле? Кайдан үтәр юлы? Беләсе иде. Җигеп аппак атын, бәхет чыккан юлга. Һәр кемнең бар хакы аны каршыларга. Бәхет үтәр юлга, тик кырмагыз киртә. Ул бит кояш кебек, барыбызга җитә. Чакырыгыз аны чын йөрәктән теләп. Килми калмас бәхет, ышанырга кирәк.